менеп барганда, курыкмадым. Бирдим әле бер сорау. Тормыш күргән Рафис бабама. Бабам, әйтәле син миңа, мин зур үскәчтен китәрменме Казанга? Без киткәчтен авыл бетерме? Авыл бетсә шәһәр халкы яшәү өчен ризык табармы? Бер туктаусыз яуган сораудан тыйнак кына калган бабам да телсез калды. Аннан сүз алды. Яшьләр китсә чыгып калага, әлбәттә, булган һәрбер авыл тарала. Шәһәр халкы яшәү өчен тәмле ризыклы чит илләрдә кулай күрер сатып алуны. Әмма ләкин газиз татар телеңне, булган гореф-гадәт, хак динеңне, гасырлардан килгән нәсел нигезне вакыт белән югалтырсыз. Шулай улым, белдеңме? Белдем, бабам. Һәм аңладым. Чүр синең Казан каласын. Мен шушында гомер итү өчен яратылган татар баласы.